КВН командасы. Әйдеңіз, алқышлар белән каршы алабыз. Әлмәтнең кайсы гына тәзәсеннән карасам да Европадагыча пляж күренә. Әлмәттәге помышлар тәмәке төпчеге тапмыйлар, алар вейп тарталар. Әйе, Әлмәттә бер тапкыр вейп тапканнан соң аны без ташлыйбыз. Әлмәттәге бер парковкадан Жигули күренә икән, аның кырында 1-2 сәгать фотосессия үтә. Безнең хәтта жюридә дә үзебезнең кеше утыра. Илназ, братан. Yurttaşlarımızı öpkelettirmezsin. Siz sizlik misin? Bizden komanda izekler var. Aygül hem Alina. Вообще-то Мина, Алина, Алгайгуль. Bu bilmeyin misin? Сезнең каршыгызда Әдәмхи КВН командасы. Без башлыйбыз. Кызым, тукта, ине чиштердеңме? Ие. Ашарга да пешердеңме? Ие. Кирне дә юдыңмы? Ие инде. Әтиңне дә юкаттыңмы? Ие. Алайса мин синең белән? Siz mиңа ничә яшь бирер идегез? Юрели яшь бирсәгез, яңа 5 төкел чупашык кына бирәләр. Хәзерге вакытта спортта да кызлар бик күп. Biz aldığınızdan getiririz. Kızlar boksta. 4, 5, 6, durunuz. Olaysa jingiləsiz. Юк, мин тормыйм. Durunuz, bu bir үлчәлеш генә. Мин симәм. Siz beni seyir diп уйлыйсызмы? Yok, min seyir түгел. Min Aygül. Hozirgi vaqtda 18 yoshdan uylanishadi. Biz oldingizdan ketiramiz, yosh bor. Хәзер нишлибез инде? Әйдә, талашабыз. Нәрсәгә? Ничек нәрсәгә? Менә минем әти белән көндә талаша. Юк, мин алай булдыра алмыйм. Син нәрсәсен булдырасың инде? Бер башласаң китә ул. Мин әле әзер түгел. Ашыйсы килә. Минекедә. Син дә мин уйлаган әйбер турында уйлыйсыңмы? Нигә? Аңлаулыша, без Әлмәттән. Һәм инде кайчандыр татар лигасына Әлмәт Илназ Сафиуллина бүләк иткән иде. Һәм инде без бүген җиңмәсәк, Илназ Сафиуллина кире алып кайтып китәбез. Сезнең белән Әдәмхи КВН командасы булды. Әлмәттән зур мәхәббәт белән. Яны көтелә бездән. Яны туздырабыз дип. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз?